Biz olуга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Рафаил Хайдар улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1958 елның 22 февралендә Юсуповлар гаиләсе Хайдар Шәйхиевич һәм Халифа Хөснетдиновнаның гаиләсендә 5нче бала булып якты дөньяга уллары Рафаил туа. Билгеле, абылары арасында төпчек ине булып үскән егеткә алардан күп нәрсәгә өйрәнергә дә мөмкинлек була. Хатирәләрен барлаганда әткәй, гел абыйлар миңа вак төяк йомышны кушарга бер генә дә тартылып тормадылар ди. Мин алар янәшәсендә кушканнарын үтәүче булып үстем. Мәктәптә укыган чакларын искә алганда аеруча пионерлар лагерена барганнарын исенә төшерә. Өйдән дә җибәрә иделәр, үзебезнең дә барырга теләк бар иде ди. Шуңадыр без кичкенәдән үк мөстәкыйль булырга өйрәндек. Мәктәпне тәмамлап Иске Кулатка СПТУында сварщик һөнәрен үзләштерә. 1974 елда Бөгелмә шәһәренең педагогия техникумына укырга керергә карар кабул итә. Аны да ул уңышлы килеш тәмамлап, кулына дипломын алган яшь белгеч 2 ел илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта. Яшь егетне кайтуынча әти-әнисе өйләндерергә вакыт дип каршылый. Бу теләкләренә әткәй дә каршы килми. Чөнки күптән инде мәктәптә укыган чакта ук үз авылының шибәре, тыйнак кыз, әниебез Мәрьямны күз аллап куйган була. Шуңа да баш кода булып әлеге гүзәл кызга баралар. Шулай итеп 1981 елның карлы буранлы салкын гыйнвар аенда шаугөр китереп туйда уйнала. Башлап әткәй Иске Кулатка СПТУында студентларга белем бирә. Аннары Бахтиевка авылы МТМсында сварщик урыны бушый. Аны үзенең туган авылы колхозына чакырып эшкә алалар. Намуслы, гадел, тәвәккәл хезмәткәрне бик тиз ара күреп склад җитәкчесе итеп билгелиләр. Шәхси тормышында исә 1983 елда беренче бик көтеп алынган уллары туа. 1 елдан соң гаиләләрен бизәп мин кызлары да дөньяга аваз салганмын. Бар мәхәббәтләре, хөрмәт игелекләре белән яшь гаилә бөтен көчләрен безне балаларын үстерүгә багышлыйлар. Хәзерге вакытта аларның 8 җан аткан татлы оныклары бар. Шулар әткәй белән әнкәйнең олы гомер бүләкләре. Инде бүген алар лаеклы ялда, шуңа карамастан тик тора белмиләр. Әле һаман да зур хуҗалыкта мал-туар, кош-корт асрап, бакчада яшелчә, җиләк-җимеш үстереп, күркәм картлык каршылыйлар. Пенсиядә булуга карамастан әткәй әле һаман водоканалда хезмәт сөреп, авылдашларны чиста су белән тәэмин итә. Әткәебез гомере буе гаиләсендә баш булды. Әнигә карата бер кайчан авыр сүз әйтмичә, хөрмәт һәм ихтирам белән генә эндәшеп, бик матур парлы килеш яшәделәр. Шунлыктандыр, без кызларын да алар бик яратып, иркәләп, назлап кына үстерделәр. Хәзер инде без бу үсеп, икебез ике якка таралыштык, әмма һәр вакыт безне туган ягыбыз, җылы туган өебез үзенә тарта. Анда әткәйнең төпле фикерле сөйләүләре, әнинең тәмле пешкән ризыгы һәм юри генә көлешеп утырган вакытлары күз алдында тора. Раббым, ошбу йортның рәзәләреннән утлар әле озак кына сүнми торып янсын иде. Газиз, сөекле, мәрхәмәтле әткәебез. Чын күңелдән бүген сине юбилеең белән котлап алдыңда башыбызны иеп, бар булуың өчен рәхмәт укыйбыз. Безгә биргән мәхәббәтең меңе белән кире сиңа бала оныклар хөрмәте аркылы әйләнеп кайтсын. Без сине бик яратабыз. Әтиебез, кара әле көзгегә, сиңа 65 тулды бит бүген. Ясың Худам, алда аяз булсын баш очындагы синең күгең. Оныкларың ял көннәрен көтеп, санап тора сиңа барырга. Рөхсәт сыр янәшәңдә алар тагын бераз диеп калырга. Балаларыңа олы таяныч син. Кияү киленгә үрнәк өлгесе. Шул була ул бәхетле гомернең ялтырап торган көзгесе. Хөрмәтле Рафаил Хайдарович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк.
Жұбатасың ауыр шақта, бөлішесің шатлығым. Иретің көре білірге, бұ дүнияның оғлығын. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Mühim kішім ешеуімді, сен ул әтием. Hər вақытта янәшемді, яратқаным ғазизім. Ғұмыр берсін Құдай сені, саулықтан айырмасын. Парылап ұшқан қанаттыларға дауылар қоғылмасын. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Қадірлі көзлеріңде бәхет нуры себілсін. Шатлықлардан сүйініштен ғұмыр юлың өрелсін. Изгі тілек үйрегімді, бұ жырымда хисләрім. Мені бәхетлі сен болғанға ұзақ ешеткейім. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Шын еректен ғұрурланып, рәхмет дием, әтием. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Нәктесім болғаның үшін, қадірлі кішім менім. Қадірлі кішім менім. Ұзақ яша